Эфирда Саба докуннары телевидениесі. Бүгін 5 октябрь, жұмға. Хәзір бізді отна информацион программасы вақыты. Студияда мен Райля Галявин эшлим. Хайырлы кеш, исәнмесіз, иңелек мөһим темаларға біздің анонс. Жылы қараш, ихтибар, қайғырту. Бұл атнада үлкенлер 10 күнлігі старт алды. 50 елдан соң никах яңарту. Районымыздың алтын парлары тантаналы шартларда ЗАГС кенәгәләренә қол қойды. Гомерләрен бик тә җаваплы һөнәргә багышлаган Татарстан Республикасының суд тармагы ветераннары районыбызга сәяхәткә килделәр. Хәзер барсы турында тулырак. 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне районда төрле чаралар белән зурлап билгеләп үтелә. Бәйрәм котлавын һәр тармакта да эшләп чыкканнар кабул итеп ала. Бүләк күчтәнәчләр дә мулдан өләшенә. Район хакимият йортыннан бер төркем җитәкчеләр лесхоз, картлар һәм инвалидлар йортында яшәүчеләр янына барып, алар белән очрашып, аралашып кайттылар. Өлкәннәребез кунакларына зур залга җыелып каршы алдылар. Иңелек лесхоз мәдәният йортыннан килгән җырлы төркем матур концерт номерлары күрсәттеләр. Чыгышлар, котлаулар белән үрелеп барды. Барыгыздан менә шушындай елга бер генә килә торган матур көн белән тәбрик итәбез. Халыкара өлкәннәр көне белән сезне барыгызны инде рәхмәт әйтергә кирәк хөкүмәтебезгә, илебезгә менә шушындай безнең учреждениялар булган өчен, шушындай биналар, шушындай сезгә рәхәтләнеп торырга, яшәргә бер-беребез белән мөнәсәбәттә булырлык бөтен условиялар дип әйтик булганда. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Марсель Хужин бүгенге көндә лесхоз картлар йортында 90 кеше яшәвен искәртте. Аларның 15-е Саба үзәге һәм авылларыннан, ә калган 75-е республиканың төрле районнарыннан. Саба ветераннар советы рәисе Расих Сабиров сүзләренчә, өлкәннәр бары тик яхшыга гына лаек. Аларга җылы караш, игътибар булырга тиеш. Күпчелегебезнең туганнары бар. Алар сезгә шалтыратып торсыннар, гел килеп торсыннар, аның өчен бүтән шартлар тудырылган. Менә сез ага бик мохтаҗ. Сезнең кызыксынага кайберегез сезнәре кайтып та киләдер туган якларына. Менә монда әлбәттә менә авыл җирлекләре ярдәм итсәләр, әлбәттә бик әйбәт булыр иде. Картлар йортында Шәмәрдән авыл җирлегеннән 3 өлкән кеше яши. Бүген аларны искә алып, җирлек башлыклары Айдар Гәрәев та килгән иде. Ул үзенең монда 2000 елдан сукмак салуын әйтте. Күкмара районы Иске йорт авылыннан Вафира Шарифуллина да язмыш җилләре шушы йортка илткән. 68 яшьлек әби килер көндә билгесезлек каршында кала. Минем кыз үлде, кыз үлгәченнән анда ичмәсә кеше янда булырым дип монда килдем. Авыр бит, ялгыз. Төннәр бар, озын төннәр. Шул бөтенесен уйлыйсың да, нармында килергә булдым инде. Монда ичмәсә кеше янда булырым дип. Вафира апаның картлар йортында тормышы бик әйбәт. Һәр таңын шөкрен әйтеп каршы ала ул. Зарланырга тел әйләнми ди. Юк, зарланып булмый, рәхмәт. Монда директорларыбыз кочаклап алып тора, рәхмәт. Бик яратам мин, үзем дә бик яратам мин аны. Нигә? Bütün şartların etkeniyle oranın jirajista, juğundırarlar, oşata içirdiler. Bütün jirden zorlanıp olmayı bir evet Allah'a şükür. Балташ районы Кенәбаш авылыннан Габделбари Зиязетдиновның да монда килгәнче булган тормышы айрыуча кызганыч. Әти-әнисен соңгы юлга озатканнан соң 40 ел ялгыз яши ул. Гаилә тормышы да барып чыкмый, аерылышалар. Кызы Гөлназның кая икәнен дә белмим. Авылдагы өенә утын ягып көн күрә. Мин үзем ялгыз яшәдем, гомер буе дип әйтмим. Әти белән әни үлгәннән соң 40 ел яшәдем ялгыз. Шуннан соң мин уйладым да, мин әйтәм, картлар йорты бардыр икмәтем дөньяда. Мин әйтеп ишеттем мин аны. Ортада бар икән дип, Шәмәрдән. Шуннан соң менә бу йортны мактадылар миңа. Көне башта авылда торганда бары менә син мөмкин булса, шунда бар диделәр миңа. Лесхозга. Мин әйтәм, кайда ул Сабада икән ул. Менә монда килгәч белдем инде. Рәхмәт яусын бу йортка. Өлкәннәребездән мондый җылы сүз ишетү безне тагын да яхшырак эшләргә, яшәү шартларын камилләштерүгә этәрә ди җитәкчеләре Илһам Нургалиев. Бинаның куллануга тапшырылуына 16 ел үтеп киткән. Бу дәврдә биредә бик күп үзгәрешләр, яңартулар булган. Ел сайын интернатта яшәү шартларын җайлаштырырга, матурайтырга, менә шушы өлкән кешеләргә, монда яшәүче мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә яшәү өчен bütün шартларны тудырырга тырышабыз.
дөрес безнең интернат йорт итеп башта ук проект буенча төзелгән интернат. Һәм анда инде эшчәнлекне башлап җибәргәндә үк яшәү өчен бөтен шартлар бар дип карарга була иде. Күпчелек интернатлар яраклаштырган биналарда урнашканнар республикада. Ул яктан без бәхетлерәк булдык. Шулай да үзгәртәс әйберләр күп. Замана таләпләре хәзер тагын да яхшырак яшәү шартларын таләп итә, сорый. Без моның өстендә эшлибез. Менә быел гына дагы 2,5 миллион акча менә шушы интернат эчендә ремонт эшләренә аны үзгәртеп куруга тотылды. Лесхоз кортлар һәм инвалидлар йорты республика күләмендә эшләп килүче 26 учреждение арасында иң яхшылар исәбендә. Бу бер көндә ирешелгән хезмәт түгел. Җитәкче, эшче персонал һәм анда яшәүчеләрнең бер гаилә булып туплануында. Коллектив һәр көнне тулы канлы тормыш белән каршылый, план куеп аны гамәлгә ашырып яши. Өлкәннәр 10 көнлегенә дә бик эчтәлекле тыгыз график төзегәннәр. Аңа күз салсаң, бер дә күңелсезләнә торган түгел. Менә шулай, биредә һәр якты көн бәйрәм булып үтә. Өлкәннәр көненең тагын бер бәйрәм чарасы 1 октябрьдә Шәмәрдән мәдәният йортында үтте. Бирегә тамашачы залына балкыш тернәкләндерү бүлегендә ял итүчеләр җыелды. Шәмәрдән мәдәният йорты үзешчәннәре бүген артистлар алар һәр чыгышларын дулкынланып тамашачыга ирештерә. Залдан өлкәннәрдән зур алкышлар кабул итәләр. Балкыш тернәкләндерү бүлегендә ял итүчеләргә бәйрәм уңаеннан менә шундый концерт куелды. Бу төркемдә 24 өлкән буын вәкиле ял итә һәм сәламәтлеген ныгыта. Шушы максатларда зур мөмкинлекләр тудырыла. Котлау чыгышы белән сүз алган башкарма комитетның аппарат җитәкчесе Марат Кәримов та шул турда ассызыклады. Социаль яклау идарәсе җитәкчесе Барсел Хуҗин безнең балкыш белән хәзер башка районнарда кызыксына диде. Бу төркемдә мәсәлән Биектаудан 7 кеше килгән. Рамилә Галәмова шуларның берсе. Без Биектаудан 7 кеше килдек. Biz bu balkış turunda işite biledir idik indi. Biz kildik, özümün hizmet, özüm bilen birge işlegen hizmetkar bilen biz Biekdau rayonunda ümitdə işlədik. Bu bayram bizim için bayram. Şundan da bizni zorlaylar, rahmet. Şu bayram günlerinde yine tügel, bütün vakitlarda da zorlap turalar. Bizning rayonda da şu ayıq, bunda da biz bik şad, bik motor konsertler göstərdiler. Menə bugün də klub xizmətkarlarına da özümüzün zor rahmetimizni aytasыбыз килә. Байлар сабасыннан ветеран укытучы, мәгариф отличнигы һәм башка бик күп мактаулы исемнәр иясе Кифая Исмәгыйлова тернәкләндерү бүлегендә 6-нчы елын ял итә. Быел монда төрле районнардан килгәннәр һәм киләчәкләр икән. Менә яңалык Биектау районыннан гына 7 ветеран килгән, 7 шушында тернәкләндерүче килгән. Монда мин килеп кергәчтә исем акылым китте. 5 ел рәттән мендем дә 3 ел мөмкинлекләр булмыйча мин алмыйча торган идем. Мине беренче җиктән керүгә танышлар, онытмаганнар, озак еллар менмәсәм дә каршы алдылар, башсызаклар җәеп. Менә иң яраткан шушындый дуслар булып калганнар алар. Кифая апа дип, Кифая Сайтымна дип. Балкыш тернәкләндерү бүлегендә менә шулай күңел ачу чараларына зур игътибар бирелә. Ял итүчеләр күп тамашалар шаһиты булалар. Өлкәннәр 10 көнлеге аларда айруча җанлы уза. Өлкәннәр көне уңаеннан Дулкын радиосы да зур эш алып бара. Районның кайгырту фондына игъана җыю максатыннан радиомарафон уздыра. Узган атнада туры эфирда оешма предприятие җитәкчеләре чыгыш ясады. Радиомарафонга старт иртәнге сәгать 9-да бирелде. Аны телерадио компанияның директоры Әлфия Мөбәрәкова радионың иҗат төркеме белән район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов башлап җибәрде. Бүгенге көндә Саба районында 31287 кеше гомер кичерә. Шуның 10331-е улы яшьтәге, ягъни лаеклы ялдагы кешеләр. Картлык буенча 8090 райондашыбыз пенсия ала һәм аларның һәрберсенә дә шушы бәйрәм кысаларында гына түгел, һәр вакыт игътибар юнәлтеп яшәргә тиешбез. Хөрмәтле өлкәннәребез, хөрмәтле ветераннар, дөрестән дә сез барыгыз да безнең өчен хөрмәткә лаеклы, чөнки безнең өчен, безнең буын өчен, киләчәк буын өчен сез чын мәгънәсендә терәк, үзегезнең тормыш юлыгызда, хезмәт юлыгызда авырлыкларга бирешмичә күпне күргәнлек белән сез безнең өчен һәр вакытта үрнәк булып торасыз. Әлеге көнгә килгәндә инде безнең өлкәннәр көне халыкара көн дип тә санала. Ул 1990 елдан билгеләп үтелә.
Шулай да булса, минем әйтәсем килә, бу өлкәннәр көнен уздыру, ул өлкәннәр өчен генә түгел, безнең яшьләр өчен дә бик кирәк дип саныйм. Чөнки менә сезнең үрнәгегездә яшьләрне тәрбияләү, ул бик кирәк дип саныйбыз. Инде безнең өлкәннәребез, ветераннарыбыз, алар безгә генә таянып ятмыйлар. Алар инде безнең район тормышында һәрвакытта актив спортны алсак та, җәмгыять эшләрен алсак та, киләчәктә дә менә безнең өлкәннәребез, ветераннарыбыз һәрвакытта шулай актив булсыннар иде. Инде бәйрәм уңаеннан, шушы өлкәннәр көне уңаеннан мин барлык өлкәннәргә, ветераннарыбызга һәм инде үзебезгә дип әйтәсе килә, исәнлек саулык теләп каласы килә. Радио марафонда район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Кайгырту фондының комиссия рәисе Марат Каримов та чыгыш ясады. Фондка өлеш чыгаруны оешма җитәкчеләре, эшмәкәрләр үзләренең бурычы итеп саный дисәк тә ялгыш булмас. Чөнки шул рәвешле алар авыр хәлдә калган кешеләргә ярдәм кулы сузып, игелекле гамәл кыла. Бәйрәм көннәрендә бюджет өлкәсендә эшләп лаеклы ялга чыккан 1000-нән артык өлкәннәребезгә азык-төлек салынган пакетлар тапшырылды. Башка оешма предприятиеләр дә ветераннарны игътибарсыз калдырмады. Бүгенге көндә өлкәннәр көне зур бәйрәм. Әйтәсе килә, районыбызның 3тән 1 өлеше өлкәннәребез, пенсионерларыбыз, 10,000-нан артык халкыбыз. Бу әлбәттә зур чараларга, зур хөрмәткә лаеклы кешеләр дип әйтәсе килә. Инде чараларга килгәндә безнең район башлыгының карары кабул ителде. Бу безнең 157П номерлы 24 сентябрьдә карар. Бу карар нигезендә безнең районыбызның оештыру комитеты барлыкка килде. Аның җитәкчесе, орынбасарлары һәм комиссия әгъзалары барлыкка килде. Һәм безнең план төзелде районыбызның. Шушы өлкәннәр декадасы уңаеннан аларга нинди чаралар, нинди мероприятиялар уздыру бөтенсендәге каралды, язылды. Өлкәннәребезнең безнең социаль яклау өлкәсендә эшләгән, хезмәтләрен керткән 89 ветераныбыз бүгенге көндә исән сау. Аларны инде аерым котлап китәсе килә. Чөнки алар бу зур хезмәттә, зур тырышлык куйган. Ул кеше белән эшләү җиңел әйберләрдән түгел. Чөнки һәрбер кешенең үзенең хулкы, үзенең соравы, үзенең тормыш күреше. Алар инде көндәлек шушы хезмәттә булдылар. Аларның хезмәтләре өчен беренчедән бик зур рәхмәт. Аларның тәҗрибәләрен без алга табадагын дөрес юлга юнәлтеп, аларны кулланып, бер кулга кул тотынышып, мәсьәләләрне чишербез дип уйлап калам. Исәнлек, саулык барысына, тазалык, гаиләләрендә тынычлык булсын, иминлек, алдагы өлкәннәр көненә зур сәламәтлек белән безнең белән бергә очрашырга насыйп булсын. Шәмәрдән бистәсеннән килгән Тулган ай фольклор ансамбле коллективы да радио эфирга үзенчә ям истәде. Дикторлар белән чын күңелдән аралаштылар һәм матур җырларын да бүләк иттеләр. Радио марафонда бу көнне ветераннар советы, инвалидлар җәмгыяте, оешма предприятие җитәкчеләре, пенсия фонды идарәсе вәкилләре, мәктәп директорлары, социаль яклау учреждениеләре, авыл җирлекләре башлыклары чыгыш ясады. Шул рәвешле районның Кайгырту фондына шактый күләмдә физик һәм юридик затлардан игъана акчалары күчерелде. Өлкәннәр көне декада буларак үтә. Шуңа да һәркем Кайгырту фондына акча күчереп игелекле гамәл кыла ала. Иңнәрдә акшәл, өстә затлы кәчтем чалбар. Өлкәннәребез менә шулай тантаналы итеп киенеп 50 елдан соң никах яңартты. Алар өчен Илвина ресторанында мул табын корылды. Тулырак Гөлшат Галиәкбәрова хәбәрендә. Кеше гомеренең яшьлек чырыгына түгел, аның күзләре дә матур. Гомер күзләренә парлап кергән өлкәннәребез күңелләрдә соклану хисләре уята. 50 ел бергә гомер иткән 25 пар бу елда Илвина ресторанына килде.
Алар өчен жылы матур бәйрәм үткәрелде. Аларны иң элек ЗАГС бүлеге җитәкчесе Алсу Шәйхетдинова тәбрикләп, Алтын парлар китабына теркәде. Сабан муниципаль районы башлыгы Рәис Минныканов, Татарстан Республикасы салым хезмәте җитәкчесе урынбасары Андрей Никиташин өлкәннәргә ихлас тәбрикләү сүзләрен җиткерде. 50 ел бергә гомер иткән алтын парлар, матур җырлар тыңлап, биюләр карап ял иттеләр һәм үткән гомерләрен барладылар. Әйбәт итү өчен башта үзең әйбәт булырга кирәк. Аннан соң балаларың сиңа карап, алар да бәхетле булсыннар. Әйбәт яшәсеннәр. Без бергә бер өйдә торабыз, әтиәннәрне хөрмәт итеп торабыз, без аларны яратабыз инде. Күп киңәшләрне алардан сорыйбыз. Без бергә семья белән бергә яшибез, аларны шулай бәхетле булуына без дә шат, шулай бәхетле яшәүләренә тагын да шулай матур итеп, тагын да шулай яшәсеннәр. Безнең иң сабыр кеше инде ул. Шул сабырлыктан башлана инде бөтен нәрсә. Сабыр. 18 ел тора алмаса, як сабыр булып, бер-беребезне сабыр булып, бер-беребезне юл куеп тормасак. Кызыл Миша авылында 60 ел бергә гомер иткән Вакыйф һәм Кәүсәрия Мөхәммәтҗановларның урыны түрдә булды. Яшь пар Айнур һәм Гөлсем Әхтәмҗановларга алар сабырлык белән гел алга карап яшәгез дип киңәш бирделәр. Бәхет күрмәгә киеп туганбыз без, икебез дә Аллага шөкер. Ул бәхет күрмәгән гөл кидек, бер дә тузмады, пешермәде. Шуны гына әйтәм инде, шул бәхет күрмәгә яшәтте инде безне Аллаһ Тәгалә күкләрдән бәхет иңдергән. Никахыбызда күктә укылган шикелле. Бәйрәм ахырында һәр парга бүләкләр тапшырылды. Бу атнада Татарстан Республикасының суд тармагында эшләгән ветераннар безнең районга сәяхәт кылды. Алар тарихи истәлекле урыннарда булдылар, үзара аралаштылар, очрашу истәлеге итеп агачларда утыртып калдырдылар. Гомере буе хезмәттә кайнап яшәгән кеше лаеклы ялны көтеп ала. Ул мәгънәле һәм кызыклы үтсә, икеләтә сөенеч. Суд тармагында төрле кануннар белән эшләгән, хезмәт юлы дәверендә җитди карарлар кабул иткән хөкемдарлар традиция буенча елның шушы вакытында очрашып, республикабызның берәр районына сәяхәт кылырга гадәтләнгән. Быел алар безнең районны сайлады. Сатыш авылы мәдрәсәсе янында 50-гә якын суд тармагы ветеранын Саба районы суд рәисе Дамир Сабиров, җирлек башлыгы Фаил Шафигуллин каршы алды. Делегация составын Татарстан Республикасы югары конституцион, арбитраж, район, мировой судта эшләгән һәм хәзер отставкага чыккан хөкемдарлар тәшкил итә. Араларында ветеран судьялар совет рәисе Мөхәммәди Газидинов та бар иде. Район белән кызыксынулары зур, чөнки күбесенең безнең җиргә беренче тапкыр аяк басуы. Тарихи музей, мәдрәсәдәге экспонатлар белән бәйле сораулар да бер-бер артлы яңгырап торды. Истәлеккә фотога төшү, музей хезмәткәрләре белән авылның үткәне һәм бүгенге тормышы хакында сөйләшү, буларның барысы да сәяхәт программасын тагын да күңеллерәк итте. Данлыклы лесхоз җирендә кунакларны Саба урман хуҗалыгы җитәкчесе Васил Гызатуллин урындагы җитәкчеләр каршы алды. Беренче тукталыш селекция орлыкчылык комплексы. Мондагы белгечләр кунакларга эш барышы, үсемлек, агачлар турындагы мәгълүматларны үтемле һәм профессиональ рәвештә җиткерде. Шәһәр кешесе дә авыл хезмәтчәннәре сыман иртә яздан кара көзгә кадәр бакча эшенә чума. Аларны аеруча җиләк-җимеш агачының яшь үсентеләре, декоратив агачлар үзенә җәлеп итте. Төрле төсләргә байып, көзге матурлыкка, алтынга күмелгән дендрология бакчасы үсемлекләр турында мәгълүмат биреп кенә калмый, ямьлелеге белән күңелне дә ял иттерә. Озак еллар Татарстан Республикасы югары судында хөкемдар урынбасары булып эшләгән Минзифәр Мәүләтшин безнең районның кураторы да булган. Элек Сабага еш килә идем, ләкин бу матурлыкны күргән булмады ди. Саба районы минем районы. Мен монда бик еш буладыр идем. Моның ул вакыттагы председательнең фамилиясе Мубаракшин, ул мәрхүм инде күптән. Председательләр алышынып тора бит име. Шуңар күрә Сабада минем булганым бар, ләкин моның кадәр матур түгел ул вакытта. Хәзер бик матурланган. Берсен әйткәндә һәрбер район матурлана бит торгач. Гүзәл бакча белән танышу вакытында кунаклар истәлеккә агач та утырттылар. Бу хәзер матур традициягә әйләнде. Яшел Үзән районыннан килгән Фирдәвес Гатина мировой судья булган. Саба ягы мине инфраструктура үсеше ягыннан бигрәк саф татар телендә аралашучы халкы белән гашыйк итте ди. Менә монда без беренче тапкыр килдек инде Саба районында. Шундый күңелле каршы алдылар, күтәреп нитләр, кунак иттеләр.
менә монда лесхозда бик шады, матур итеп, җитәкчеләргә бик зур рәхмәт безне каршылаганга. Аннан соң менә бөтенесе оештырылган бик тәртипле, матур итеп. Аннан соң югары судка да бик зур рәхмәт безне шулай итеп җал итәргә и сәяхәткә чыгарырга ярдәм иткәнгә бик зур рәхмәт. Тропик агачлар, чәчәкләр, канар утрауларында үсүче пальмалар, кактуслар, хәтта банан агачы булган оранжерея белән танышу онытылмаслык хәтирә булып уелып калгандыр мөгаен. Дары үләннәреннән әзерләнгән хуш исле чәй, гадәттәгечә заты табын сәяхәтчеләргә сихәт өстәде. Урманнарга бай гүзәл районда президентның туган ягында булу зур горурлык ди хезмәт биографиясының соңгы 15 елында Казан шәһәренең Идел буе районында судья булып эшләгән Рим Алматаев. Полковник юстиции в отставке, советником министра был Сафарова, адвокатом работал, а потом все-таки потянул вот на судебную работу и вот почти 15 лет отдал, как говорится, уже сейчас уже 72 год, но вот не жалею, что служил, как говорится, правосудию, вот, и хотел бы пожелать сабинским судьям тоже, чтобы их решения были законные, обоснованные, справедливые. Я думаю, что так и будет, тем более, что с председателем суда, значит, мы работали вместе в Московском. Я вот как раз уже, находясь в отставке, там помогал, как говорится, 2 года. И там мы вот встретились уже с Дамиром Раисовичем. И он сразу, как говорится, приглянулись друг к другу. Во всяком случае, он ко мне обращался нередко, как к старшему товарищу, так сказать, за советами. Он никогда не стеснялся и принимал все выверенные решения. Как говорится, у него не было ни отмены, ничего. И поэтому не было удивлением, когда ему предложили возглавить Сабинский суд. Он согласился, и мы также поддержали его, так сказать, потому что молодой, энергичный, грамотный, порядочный человек и, естественно, юрист, судья. Поэтому мне очень приятно побывать здесь. Шәйләп алганнан соң кунаклар легендар урманчы Нургали Миннахановның бюстына чәчәкләр куярга юл алды. Шушында ук район башлыгы Раис Миннаханов белән очрашу җанлы әңгәмә булып үтте. Хакимият башлыгы районның социаль-икътисади тормышы, киләчәккә куйган максатлар хакында бәян итүдән тыш, кунакларның сорауларына да теләп җавап кайтарды. Лесхозга килеп, урман хуҗалыгы музеен күрмичә китү мөмкин түгел. Бу көндә аның хезмәткәрләре ишекләрне киң итеп ачып, хөрмәтле кунакларны ачык йөз белән каршы алды. Узак еллар буе тупланган бай экспонатлар, туган ягыбыз урманы белән бәйле мәгълүматлар барысы да кунакларга тәкъдим ителде. Белебезчә бит инде шушы көннәрдә өлкәннәр көненә багышланган декада республикабызда бара. Шул аларга карата өлкәннәргә башланган күп чаралар үткәрелә. Без дә инде шушы инициатива белән чыккан идек, шушы суд системында эшләп чыккан ветераннарны районыбызга чакырып, район белән таныштыру исә белән шундый тәкъдим белән чыккан идек. Рәхмәт менә Татарстан Республикасы Югары суды рәисе Илгиз Сидерович Гилазов хуплап чыкты. Бу тәкъдимдә шулай ук безнең район башлыгыбыз Раис Нургали улы Миннаханов хуплап чыкты. Аларга һәм шушы экскурсияне оештырганда күп булышлык күрсәткән өчен Татарстан Республикасы Югары суд рәисенең Замит Галиакберов Айдар Фатиховичка зур рәхмәт. Шушы тәкъдимне хуплап чыктылар, шушы экскурсияне оештырырга булыштылар. Бу җирлектә Кыңгыраулар музее да яхшы эшчәнлек алып бара. Биредә нинди генә кыңгыраулар юк. Өлкәннәребез аларның тарихы кайдан алынганы белән җентекләп кызыксынды. Кеше яшәгән, укыган саен зирәкләнә, мондый җирдә булган саен күбрәк мәгълүмат туплый. Лаеклы ялда булучыларга һәр сәяхәт мөһим һәм кирәкле. Безнең районда алган тәэсирләр суд тармагы ветераннары күңелендә озак еллар сакланыр. Ә хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Күңелле стартлар яки егез әле әбиләр. Шушы исемдәге спорт уеннары 1 октябрьдә Шәмәрдәннең мәдәният йорты спорт залында үтте. Анда авыл җирлекләреннән килгән командалар көч сынашты.
Залдагы күңел күтәренкелеге шәп кәйеф һәр тарафка таралган. Командалар әзерләнә, физик мөмкинлекләрен барлый. Жюрига да эш каты. Көчлеләрне ачыклыйсы була. Быел кемнәр җиңәр? Безнең елдан-ел монда төрле авыл советлары катнаша. Быел инде безнең Шәмәрдән командасы, Юлбат һәм инде менә килә Тимошек командасы, алар үз араларында көч сынашачаклар. Алар инде спорт ярышларыннан гына түгел, үзләренең сәнгать ягыннан да күрсәтәчәкләр, үзләре белән концерт номерларында әзерләп киләләр. Шәмәрдәнең өлкән яшьтәге ханымнары үзәккә аэробика түгәрәгенә бик теләп йөриләр. Алар лаеклы ялга чыккач, бер дә күңелсезләнеп утырмыйлар. Буш вакытларын файдалы үткәрергә тырышалар. Авылдан килгәннәре алар авыл клубларында заниматься итәләр дип беләм. Әмма Шәмәрдәннәр инде алар безнең яшьлеккә йөриләр, аэробика түгәрәгенә, алар оннан 2 тапкыр бассейнга да йөриләр. Алар менә шулай итеп именно спорт белән шөгыльләнә торган безнең өлкән әбиләребез. Ягез әле әбиләр ярышына Юлбаттан, Тимошектан, Шәмәрдәннән иң җитез әбиләр килгән. Алар 10 кешелек команда белән беренчелек өчен көч сынаштылар. Юлбаттан Гөлсинә Габдулхаева үз командасының бүген лаеклы чыгышына бик өметләнә. Без Юлбаттан килдек. Гомумән җыелып әйткән вакытта менә бүген җитезләр командасы булсак, Юлбат авыл җирлегендә безне беләләр зөбәрҗәтлеләр дип. Команда тупланды менә былтырның күз көне тирәсендәдер. Чөнки без Шәмәрдәнгә былтырда килеп беренче урын алып кайткан идек. Ел дәвамында менә шушылай җыелып, спорт белән шөгыльләнәбез атнага 2 мәртәбә. Аннан соң нинди мероприятие бар? Безнең инде үзебезнең ансамбль, бик матур җырлар җырлыйбыз. Өч авыл халкына да культура хезмәте дә күрсәтәбез. Бүгенгә килгән вакытта инде без җитезләр командасы дип исемне алдык үзебез белән. Җырыбызны алдык, девизыбызны алдык, һәм җиңәргә дип килдек. Шулай бит, кызлар? Юлбат, Юсуф Алан, Тенеки авыллары өлкәннәре клубка кичләрен спорт белән шөгыльләнергә йөриләр. Аларга дәресләрне Рушания Фатхриева бирә. Җәй көннәрендә төрле шараларда катнашабыз. Биләргә барабыз, Казанга барып кайтабыз, театр спектакльләр карарга барабыз. Бик матур итеп яшибез без. Туган көннәр үткәрәбез. Язучылар белән очрашабыз. Юк, без үзебезне һич тә карт дип хис итмибез әле. Чыннан да бу ханымнарга картлар дигән сүз бөтенләй туры килми. Алар бүген рәхәтләнеп флешмоб бейде. Гимнастик күнегүләр күрсәттеләр. Эстафета ярышларында да сер бирмәделәр. Әҗер бию дигәндә берсен алып, берсен куя торган булмады. 6 төрле ярыш нәтиҗәләреннән чыгып, җиңүче итеп Юлбат командасы билгеләнде. Алар 2нче ел рәттән беренчелекне үз кулларында калдырдылар. 29-30 сентябрь көннәрендә Бойлар Сабасының Сабантуй комплексында спортивный компакт буенча Россия Кубогының 7нче этабы узды. Ачылу тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, стендка һәм пуля белән ату буенча дәүләт бюджет оешмасы директоры Сергей Демин, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге начальнигы Ирек Гарипов, спортивный компакт буенча Россия Кубогының 7нче этабы баш судьясы Дмитрий Романенко катнашты. Яшүсмер категориясендә 3 призлы урында Бойлар Сабасы егетләрендә. Алар Илмир Маликов, Руслан Гарипов һәм Данис Закиров. Хатын-кызлар категориясында беренче урынга Ижау шәһәреннән Айгөл Мубаракшина, икенче урынга Чиләбе шәһәреннән Виктория Сафронова чыкты. Ветераннар категориясында беренче урында Пенза шәһәреннән Игорь Николаев, икенче урында Мәскәү шәһәреннән Дмитрий Сухамлинов, өченче урында Нефтьюганск шәһәреннән Геннадий Воронин. Иратлар арасында призлы 3 урын АБС категорияләрендә ачыкланды. Шулай ук командалар арасыннан да иң көчлеләр билгеләнде. Яшь үсмер категориясында Бойлар Сабасының Сабантуй 1 һәм Сабантуй 3, иратлар категориясында Самара, Чиләбе, Уфа шәһәре командалары беренче өчлек җиңүчеләре булды. Бу бүгенгә дип әзерләгән соңгы хәбәребез иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт әйтеп, мин сезнең белән саубуллашам. Ял көннәрегез файдалы һәм нәтиҗәле булып үтсен.